Без Арча районының Курса-Почмак дигән авылыннан килдек. Исемнәрегез? Кайнанам Клара, минем исемем Равия. Без менә тиздән 44 ел була, яңа ел җитсә, Аллаһ бирса, бергә яши башлаганыбызга. Шушы журналда шундый бәйге игълан иткәч, бу конкурста катнашырга теләк туды инде. Бәйрәмгә барырга дип тәкъдим иткәч, әлбәттә, барам, барам диде. Килен белән яшәү бик рәхәт инде, Аллага шөкер. Бер нәрсәсен кайгырасы юк, борчыласы юк. Ие, иртә белән Дәвалап тора ди. Ә? Авыртсам дәвалап тора. Ие. Врачым инде ул минем. Килен һәм кайнана арасындагы мөнәсәбәтләр, татулык, дуслык, гаиләдәге тынычлык, өлкәннәргә карата хөрмәт бу безнең халкыбызның элек-электән гореф-гадәтләренә салынган һәм бу әхлакый тәрбияви нигезе. Менә шушы матур конкурсны оештырып, бөтен республика күләмендә яңа ниндидер бер гаиләләрдәге матурлыкны чыгарган Сөембикә журналы редакциясенә без зур рәхмәтебезне белдерәбез. Ак күбеккә баткан елгалар, ташкы юлдан ярсып чабалар. Ак күбеккә баткан елгалар, ташкы юлдан ярсып чабалар. Чак-чак кына алмый калалар, сау булмаган чакта чаналар, аттан чаба бала чабалар. Хәерле көн, хөрмәтле кунакларыбыз. Менә без комиссия белән берлектә инде 2 ел дәвамында зур, матур проектлар алып барабыз. Беренчесе ул татар гаиләсе үрнәк алыгыз булса, быелгысы инде ул татар гаиләсе килен кайнана. Рөхсәт итегез, беренчедән, менә шушы безнең татар телен һәм башка милләтләр вәкилләренең телләрен саклау һәм үстерү комиссия мәсьәләләре җитәкчесе Марат Готыф улы Әхмәтов исеменнән сезгә күп зур кайнар сәлам тапшырырга. Мин күп кенә китапханәдә булам, төрле районнарда булам. Менә чыннан да, менә сорыйм, ни китапханә эшчеләрен әйтәм, ничек укыйлармы? Теге Ларис ханым, сезнең менә бу нидә бәйрәмдә булганга түгел, бөтен районнар, барлык районнарда да иң күп укыганы Сөембикә журналы бит әле. Әле чират торып укыйлар дип әйтәләр. Аны мин Маратша кайтып сөйлим. Энҗе Файзрахманова, Казан. Сезнең алкышларыгыз. Котлыйбыз сезне чын күңелебездән. Тагын бер җиңүчебез Диләрә Гыйбранова, Әлмәт районы. Рәхмәт сезгә. Һәм инде өченче җиңүчебез Ләйлә Галимуллина Чаллыдан килгән. Үзем килен булып 42 ел яшәдем кайнанам белән. Кайнатам 30 ел яшәгәннән соң үлеп китте. Менә шул мин барганда әле кайнанамның әнисе дә бар иде. Өч ел ул аның белән дә яшәп калдык. Менә шулай итеп кайнанам 100 яшькә җитте. Без 101-нчегә чыкты. Без һаман да бергә яшәдек. Бик тату яшәдек, бик матур яшәдек, Аллага шөкер. Менә шундый үзе дини, үзе тәрбияле, үзе менә үзенчәлекле тирә-якта билгеле булган гаиләгә барып кергәннән соң, инде менә шундый зур җаваплылыкны бик яхшы итеп кабул итеп алганмындыр, күрәсең. Зур рәхмәт. Татарстан дәүләт хатын-кыз депутатлар оешмасы, Мәрхәмәт оешмасы исеменнән чын күңелдән бүген сезне сәламләргә, котларга рөхсәт итегез. Чыннан да, хөрмәтле кунаклар, менә яхшы килен, менә дигән кайнана булырга безне бит беркайда өйрәтмиләр. Мәктәптә дә, университетта да өйрәтмиләр. Шулай бит, без инде гаиләдә күргәнне кабатлыйбыз. Ә менә шушындый чаралар, бәйгеләр оештырганда һәм шушындый искиткеч гыйбрәтле мәкаләләрне укыгач, чыннан да менә ул бәйгенең кирәклеген, актуальлеген аңлыйсың. Рөхсәт итегез, менә шушы 100 яшәр әниебез дигән мәкалә безгә чыннан да бик күңелебезгә ятты һәм Асия ханым, сезгә бүләгебезне тапшырасыбыз килә. Рөхсәт итегез бүләкләргә. Исәнмесез, үзегез белән таныштырсагыз иде, сез кайсы яктан? Мин килдем Әгерҗедән. Поездга утырдым да, рәхәтләндереп, ял итә, ял итә килеп җиттем. Кызым каршы алды. Бернинди кыенлык та булмады. Куана-куана килеп җиттем. Алла ярдәме белән, әни ярдәме белән шушы бәйрәмгә килдем. Һәрбер әни үзенең малаена лаеклы хатын эзли. Менә шул бер бик күп кызлар арасыннан сайланып алынган кыз дип үземне килен дип хис итәм. Минемчә, бу бәйге бик уйландыра торган бәйге. Чөнки менә 35 эш килгән иде, язма килгән иде, 35-ен дә укыдык. Бик күпләрне монда сайлап алырга булыр иде. Шуңа күрә без инде жюри әгъзалары белән бергә уйлаштык, фикерләштек һәм бер фикергә килдек, Аллага шөкер. Һәм бу бәйгенең әһәмияте бик зур. Чөнки монда килен кайнана, ягъни тормышның тормыш көтүдә иң үзәк булып торалар хатын-кыз, ике хатын-кыз. Ике хатын-кыз дус булса, тату булса, тормыш һәрвакыт бик матур бара дип уйлыйм. Шуңа күрә бәйгегә килгәннәр инде алар бик уңышлы гаиләләр. Исәнлек, саулык, иминлек белән барсына да бергәләктәр яшәргә калсын һәм мондый бәйгеләрнең әһәмияте бик зур, чөнки үрнәк ала торган гаиләләр болар. Аларны күбрәк алар турында сөйләргә, язырга кирәк торган кирәктер дип уйлыйм. Чөнки яшьләребез дә моны ишетеп, күреп, аңлап үсәргә тиештер. Яшьләрен бирергә дә, юатырга һәрчак әзер син. Сау сәламәт булып яшә, әни, әни. Дога итеп теләк телим мин. Сау сәламәт булып яшә, әни, әни. Дога итеп теләк телим мин. Залда ауру шул хәтле рәхәт. Бу инде мин уйлыйм, аурасы яхшы булган халык җыелган монда. Һәм без бу залны шушы матур аурага күмгәнбез. Һәм һәрберебез рәхәтләнеп утыра. Чөнки һәрбер чыккан кешедән, ул котлаучымы, ул алып баручымы, бары тик матур сүзләр генә ишетәбез. Безнең гаиләдә, менә өч буын гаиләсендә үскән балаларыбыз тәрбиялерәк тә, тормышчанрак та, һәм алар киләчәккә ныклы тормыш алып барырлык гаилә башлыклары һәм гаиләдә әниләр вазифаларын үтиләр дә. Менә сезне һәрвакыт җылытып торсын. Гаиләдә дуслык булса, тормышлар тиз җайлана. Бер-беренә юл куйганда килен белән кайнана. Кайнанам дип, алтыным дип, назлап дәшсен килен дә, кайнанасы кадер хөрмәт күрсен картлык көнендә. Тагын бер тарих турында сөйлим әле. Менә мин алар турында сөйләгәндә елыйсым килә, сез ничектер? Менә бәхет диңгезендә коенабыз. Бәхет диңгезендә коенабыз, бәхетле парлар белән, бәхетле әниләр, бәхетле киленнәр, бәхетле балалар белән утырабыз. Горурланабыз. Татар милләтендәге мәрхәмәтлелек, шәфкатьлелек бөтенебезнең дә күңеленә күчә. Ә менә бу чараны шундый матур иттереп уздыручы Сөембикә журналына мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Мин сезгә бәхет телим, сәламәтлек телим. Сәламәт кешегә бөтен нәрсә кирәк. Сәламәт булмаган кешегә сәламәтлек кенә кирәк. Бәхеттә, сәламәтлектә яшәргә язсын. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, тагын бер кат котлыйбыз җиңүчебезне. Язмаларда бәхет турында язылган иде. 35 язма килгән. Бөтенесен бәйнә-бәйнә укып чыктык. Әйе, бәхет турында. Әмма һавадан тау булып ишелеп төшкән бәхет турында түгел. Зур тырышлык белән, гаҗәпләнерлек сабырлыклар белән, акыл белән яулап, көрәшеп алынган бәхет турында. Менә соңгы язманы укып чыктым да, күземнән яшьләр килде, уйга калдым. Ә бит шушы 35 язмадан чыгып, бәхетлеләргә хас гап-гади кагыйдәләрне шәйләргә мөмкин икән бит. Һәм үземә язып куйдым. Оныклар шатлык тоясы бар әле, соң кая ашыгыйм? Сагышлы булса да күзләрем.